Ну, татарча я знаю. Давай. Бер авылда бер бабай була, кушаматы Алтын Кутак. Хәр бабай үлем өстендә ята нахуй. Әбине чакыра. Сабира, мин менә бу авылда бөтен хатын-кызны сигеп бетердем ди. Кушаматым Алтын Кутак. Беләм инде, Сабир, беләм инде. Ярар, син мине гафу ит, мин измин әйттем. Жара гафу ит, малайны чакыр әле ди. Хәр Әбим малаен чакыра, малаен чакыра, улым ди. Син бит беләсең, минем кушаматым Алтын Кутак. Беләм инде, әти, беләм. Менә мин үлгәч ди, минем кутагымны кисерсең дә, капкага кадаклап куй. Ну, ярар, әти, шулай итермен. Хәр бабай үлә. Үлә дә инде хәр, и сыну во сне снится. Улым ди, теге дөньяда шуның кадәр мәткәләре, а бу дөньяда вообще шундый матур чибәрләр йөри, пиздец икән. Әти, мин сиңа ничек җибәрим инде кутагыңны? Син бит теге дөньяда, ә мин бу дөньяда. Иртәгә Махмуд абыең үлә, күтенә тыгып җибәр әле ди икән. Передай мирновским привет. Мирновским пацанам салям. От инспектора охраны 129-й школы.